Milli символлар, milli оң һәм сәясәт. Бүген әлеге төшенчәләргә тиешле игътибар биреләме? Ни өчен Явыз Иванга һәйкәл кую milli каршылыклар тудыра? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Афиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Дамир әфәнде, алдан ук ачыклап китәсе килә. Менә койларда инде бүген һәйкәл куелды һәм хәзер ялгышмасам Әстерханда шулай ук һәйкәл кую мәсьәләсе һаман да ачык әле. Бу һәйкәлләр Явыз Иванга төрле урыннарда куелды Россиядә хәзер. Тибер якларында да бар. Безнең күрше Чувашстанга китереп куйдылар бер кәрләгенә һәйкәлне. Нәһәр Астраханга кую турында сүз бара. Хәтта Мәскәүгә бәҗрия куйганнар иде, ул һәйкәл югалган ди куядыр. Бәлки шул һәйкәлне Астраханга китереп куйган җырлардыр. Менә монда сүзне башлаган вакытта әйтергә кирәк. Ни өчен безнең халкыбыз аны Иван Грозный дип түгел, ә Явыз Иван дип атай. Һәм безнең бөтен татар тарихчылары язган хезмәттә аның атамасы Явыз Иван. Моның бик тирән аңлатмасы бар. Чөнки Казанны, Астраханны һәм Сибир ханлыкларын алган вакытта бик күп татарлар үтерелә. Минем үземнең демография якларын санаганым бар. Мәсәлән, Казан ханнан алган вакытта халыкның 3тән 1 үтерелә. Ул вакытта сакланган рус язмаларына тасвирламалар әйтү буенча, Казан калгасы эчендә үлгән татарларның гәүдәсе стена белән тигез булган. Һәм Иван 4 кергәннән соң шәһәргә ул мәетләрне чыгарып ырытканнар. Казанка, Казансу һәм Идел буенча татар мәетләре 3 көн аккан. Кытышкыч монда кеше үтерү булган, кытышкыч. Әле шуның өстенә Иван Грозный үзенең гаскәрләренә тарата боерык, шәһәрен таларга мөмкин дип, һәм шәһәр тирәсеннән, шәһәрнең иченнән буса Псков язмаларында бар 20 000 татар, күбрәк хатын-кызлар һәм балалар алып кителә әсир итеп. Димәк, монда Казан янында татар авыллары бушап кала, ул шунда ташаклардан күренә. Шуңа күрә башка ханлыкларны алганда да шундый ук каты гына халык югалту була. Безнең татарның хәтерендә бу фигура шуңа күрә сакланган бик кара бер шәхес буларак, Явыз Иван буларак. Безнең татарларда гына түгел, бу бит инде бөтенләй тулай булганда да. 7 көн шемдне тапшыруында күрсәтелде инде Явыз Иванның нинди булуы һәм аңа мөнәсәбәт татарларга гына түгел, рус халкына да яхшы билгеле. Хәтта Birinci kanalda күптән түгел чыккан Рюриковичгән фильмда күрсәтелә, Новгородны алганда күпме кеше кырылган һәм нинди мөнәсәбәт, гомумән нәтиҗә ясарга мөмкин. Ни өчен ул 5 гасыр дәвамында Иван Грозныйга, Явыз Иванга Россия патшалары куймаганнар. Ләкин бу билгеле инде менә шушы тапшуда да һәм гомумән аңлы тарихчылар, акыллы, объектив тарихчылар әйтәләр. Бу вахшатлык символы. Һәм Явыз Иванны күтәрергә, яңадан кайтарырга мөмкин түгел. Әле дә әйтәләр, һәм хәтта искә төшәләр. Сталин шул 37 елдан соң, 41 елдагы шундый авыр хәлдә калганнан соң, ул шушы Явыз Иван шәүләсен идеал итеп күтәргән. Ягъни бу аның символы булуы мәгълүм, ләкин нишләр хәзерге җәмгыятьтә аны күтәрүчеләр яки белмәүчеләр дә бар. Шул ук телевизор тапшыруында карадык, урамда баручылар, сез яздыргансыз микән аны яхшы патша дип әйтә. Һәм Менә исторический парктагы тапшыруда шундый күрсәткеч бар. Иван 4нче хакимлек иткәннән соң фәлән 100 меңгә Россиянең кешесе арткан һәм мәйдан арткан. Шуңа күрә хөрмәт итә. Ягъни менә шушы зур дәүләт төзегән өчен яратабыз. Вахши яки анда вахшат Явыз булса да ярый безгә дигән фикер тарала шулай ук. Ни өчен хәзер актуальләшә бара әлеге мәсьәлә? Менә 5 гасыр дәвамында моңа килмәгәннәр, хәзер аерым кемгә файдалы ул айрат? Җәмгыять шикледер инде ул айрат. Көчле кулны күрсәтергә кирәк. Әмма теге көчле кул логикасын карасак, Явыз Иваннан соң Россия дәүләте смут фитнәгә кергән һәм дәүләт җимерелгән хәлдә яшәгән Явыз Иванның сәясәтеннән соң. Әмма без татарга әйләнеп кайтсак, менә карагыз Астраханны, Сибирне, Казанны, берәр һәйкәл, тарихи һәйкәл бармы? Ул 16нчы гасыр тарихи һәйкәле. Берәр мәчет калганмы безнең менә бу киңлектә? Димәк, ул бер мәчеттә, бер һәйкәл дә юк. Димәк, менә Явыз Иван ул чынлап дигәндә милләт ара һәм дин ара вахшилекнең дин ара мөнәсәбәтләрне явыз иткән шәхес. Кемгә кирәк бу? Кемгә кирәк ул теге көчле кул логикасын белән эшләүче
кайсы бер төркемнәргә аларны секрет юк монда, дәүләт дәрәҗәсендә дә андый кешеләр аз түгел. Әмма дәүләт дәрәҗәсендә төрле карашлы кешеләр бар. Һәм һәр вакыт Рәсәйдә Явыз Иванга каршы күбрәк кеше булган. Хәзер дә шулайрак булыр дип уйлыйм. Әлеге технологияларның калышуын һәм бик икътисадта җитешсезлекләрне һәм Россияны күтәрәм дигән вакытта бик мактан әйберләр башка әйбер булмагачтан, тарихтан иң төпкеленнән шушындый куркыта торган күсәкне күрсәтү, эчкә дә, тышка да күрсәтү ул файдалы. Менә шул даирәләр күтәрәләр дип. Һәм менә әйтергә кирәк, Явыз Иван гына түгел, нинди генә царьны карама, татар халкы өчен алар тискәре роль уйнаган. Хәтта Екатеринаны да алсак, безнең теге Әби Паша дибез, әмма татарда да аңа төрле капма каршылыклы караш бар. Һәм без үз вакытында, үз Казаныбызда Петр I-гә дә һәйкәл куйдыртмадык, Екатерина II-гә дә һәйкәл куйдыртмадык, һәм татар яшәгән җирдә безнең тарихыбыз өчен, гомумән Россия тарихы өчен каршылыклы шәхесләргә һәйкәл кую ул динара һәм милләтара низакка алып килә торган әйберләр. Һәм күптән түгел Чабаксарда Явыз Иванга һәйкәл куелды. Һәм чуашлар моңа каршы килде. Чуашлар каршы килде. Халык фикере, ялгышмасам, монда гомумән исәпкә алынмаган. Ни өчен, Раил әфәнде? Монда халык турында хәзер бик уйламыйлар дип уйлыйм мин. Хәзер әнә шул политиканцы дип әйтәләр бит әле. Политиклар алар инде үз сәяси күзлегеннән карап, әйтик менә мин күптән түгел Астрахань өлкәсендә булып кайттым. Мин анда шаккаттым. Мин Астрахань өлкәсендә ситуацияны күз алдыма китерәдем, ләкин шуның хәтле урта гасыр шырына нигезләнгән дөнья күренеше шул хәлдә икәнен күз алдыма да китермидем. Анда инде әлбәттә менә ТНВ турында әйттеләр, ТНВның сюжетын күрсәткәннәре бер-ике атналык түгәрәк өстәл үткәрделәр. Һәм инде без анда бер төркем галимнар барып төштек. Безгә карата мин аны Казан вәкилләре, татар вәкилләренә карата дип аңладым. Караш бик начар, татарларга караш бик начар. Һәм инде безнең очрашу, безнең түгәрәк өстәл үткәрү кичкенә генә скандалдан башланды. Алар менә шу ТНВ сюжетын күрсәттеләр дә, ярты сәгать шуны тәнкыйтьләп сөйләшеп утырдылар. Имеш русофобия, имеш Татарстан. Мин инде яклый башлагач, миңа да сүз бирмәскә булдылар. Ләкин мин аларга бик кызык бер сюжет алып барган идем. Мәскәү патриархы Кириллның Иван Грозныйга, Явыз Иванга бәя бирү. Алар ләкин моны карарга карамадылар, каршы килделәр. Мин аларга әйтеп та караган идем, әйтәм, сезнең өчен татар тарихчылары авторитет булмаса, патриарх да авторитет түгел мәллә дип. Бездә карау мөмкинчелеге бар. Әйдәгез бергәләп карап алыйк һәм аннары дәвам иттерербез. Царь Иван Грозный в последние годы своей жизни, окружив себя опричниной, творил дела беззаконные. Стремясь укрепить свою собственную личную власть, он расправлялся со всеми, кого подозревал в некой оппозиции. И море крови было пролито на Руси. И когда царь после очередного набега на свой собственный народ, очередной расправы с теми, кого он подозревал, Интернетта әлеге видео язма бар, һәм аның төп асылын белгәннәрдер инде алар. Шуңа карамаганнардыр. Тагын бер генә мәгълүмат, менә бу Чабаксар шәһәрендә 26 декабрь көнне куелган скульптурасында язма бар иде. Чуваш халкын үтерүче дип язылган. Менә мондый вакыйгаларга шулай күз йомалар булып чыгам, Ремзил әфәнде. Әле җәмәгатьчелек фикере бар, ләкин ул бик зәгыйф чыга бит. Ягъни мәгълүмат чараларында, социаль челтәрләрдә, müstakil jurnalistikada bu әйберне бит тәфсилләп әйтү, шушы бер кагазны гына алып куйганнар, әле зурлап менә безнең кебек сөйләшүләр еш кына булса да күрәбез бит. Патриархлар,
Мәскәү университетының галимнәре әйткәннәр, ләкин бу информация әле бик аста калдырыла. Ягъни мәгълүмат кигезлелеге һәм мәгълүматны иркенрәк тарату кирәк. Чуваш халкы турында дөрес әйтик, чувашларның төп гуманитар институтлары, ягъни анда бөтен интеллектуаль кешеләр тупланган, моңа каршы кабул иттеләр карар. Шуңа күрә без чуваш интеллигенциясе бу мәсьәлә буенча татарлар белән бер карашта торалар. Мин шуңа күрә чуваш язучылар арасында шундый фикерләр ишетелде. Ул бәлки чувашларның теге сәяси элитасы арасында бардыр, Мәскәүдән килгән буйрыкны үтәү теләге. Булай чуваш халкы арасында һәм элитада юк андый караш. Һәм аларның татарлар саны да Чувашстанда 4% кына. Аларның бу чиракта фикерләре гомумән исәпкә алынмыйдыр инде. Һәм аларда үз фикерләрен әйтүче, үз сүзләрен әйтүче Бу мәсьәләдә чувашлар, марилар, татарлар һәм башка милләтләр алар бердәм инде. Бердәм алар, ләкин аларның сүзе үтәме соң? Аларны тыңлыйлармы икән дип сорарга кирәк. Һәм аларның депутатларын инде карашта Һәм вакытында үз каршы сүзен әйттеләр алар. Менә һәйкәл турындагы сүз җәй көне барлыкка килде. Һәм Астрахандагы татарлар моның турында август аенда ук каршы сүзләр әйтте. Әмма аларны бу сүзләргә истәлеп нәрсәдер әйткән кеше булдымы Татарстанда? Юк. Көз көне генә менә безнең тарафтан хат язылган иде, бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Һәм моңа игътибар бирелә башлады. Ничектер без кай вакыт теге игътибар бәлки бардыр, әмма ярый инде ничектер булсын инде дип моны калдырабыз. Әйе. Мәсәлән, Татар конгрессының позициясын мин әйтә алам. Татар конгрессының җитәкчелеге уйламаган иде, шундый карагы рухлык тирәнлеккә төшү мөмкинлеге турында. Ул бит катышкыч. Ул хәзерге цивилизацияль җәмгыятькә бөтенләй туры килми торган караш. Ул 16-нчы гасыр дәрәҗәсенә төшү дигән сүз. Шуңа күрә моны бик яхшы телевизордан берәр сүз күрсә яки мөнбәрдән берәр әйтсә, ах, шулай икән дип куркып кала. Бу бит сәяси технология. Менә сезнең Астраханга баргач, сезнең белән очрашкан төркем ул аерым махсус сайланган һәм махсус төркем кешеләре алар. Астрахан халкы алай түгел. Һәм монда хәтта бездән дә кайнаррак каршы торучылар бар. Астраханда моны булдырмау өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңгастыр телеканалында таянып тапшыру. Без бүген милли аң турында сөйләшкәнчә әле Явыз Иванга һәйкәл кую турында сөйләшәбез. Чабаксарда куйдылар димәк, Астраханда хәзер кую этабында. Раил әфәнде, сез бардык дидегез. Берәр нинди төрле үзегез өчен нәтиҗә ясадыгызмы? Барысы да шулай куркыныч түгелдер бит инде. Ниндер алымнар, ниндер чаралар, тагын ниндер мөмкинлекләр бармы? Юк, бүгенге көндә бу бик күңелсез нәтиҗәләр әйме. Беренчедән, минем шунысын әйтәсе килә, анда Астраханда татарларның фикерләрен, аларның сүзләрен тыңламыйлар да, аларга кирәкми дә бу. Мәсәлән, менә шул галимнәр дип әйтегәндә, алар үзләрен галимнәр дип әйтәләр, ләкин төп такладын юрист укыды. Ул инде Явыз Иван иң бик шәхес имеш, Рәсәй тарихында иң бик патша. Мин анда килеп тә җибәрдем. Докладын мондый сүзләр белән бетерде. Явыз Иван Рәсәй цивилизациясында демократия салган кеше, демократияның нигезен салган кеше. Мин инде аларга опричный турында сөйләдем. Алар миңа булай дип әйтеп карадылар. Ну бит опричный татар халкына димәгән, ул бит урыс халкын бетергән. Мәтәмнәк менә шул фикерне аңлагасыз икән, бик әйбәт. Ни сәбәпле мәйтәм шул һәйкәлне куярга йөрисез? Сезнең мәйтәм Кустодиев дигән бик шәхес булган рус шәхесе. Әйтик, Александр II императорга куясы килә икән, шуны куярга була. Алар аны тыңламыйлар, кызганычка каршы бу түгәрәк өстәлне нугайларның бер оешмасы оештырды. Һәм инде шул сизелде, күренеп тора, нугайлар белән менә бу кара йөрәкләр уртак тел топканнар. Ягъни, мәсәлән, менә Астрахань татарларында анда карагачлар дигән татар төркеме бар, йорт татарлары. Шул карагачларны алар инде 89-нчы елдан башлап, мин аны әйтерим, 90-нчы елларда шул эшне башлаганнар инде алар, күрәсең. Алар хәзер карагачларны нуга итеп язып бетергәннәр. Хәзер инде чиратта йорт татарлары. Ул татарлар белән мин аралашкан идем. Алар инде бик настроениялары юк, бик начар. Әйтик, менә 80-нчы елларда шул ук мәктәпләрдә татар теле укытылган икән. Хәзер кызганычка каршы анда татар теле укытылмый.
анда нугай теле кергән. Мин инде уйлыйм, бәлким безнең Мәгариф министрлыгы читтә дә калырга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Мәктәптә бетергәч инде хәлен кая барганы аңлашыладыр инде монда. Агымның һәм юнәлешнең. Аннары сораштыру да булган бит әле. Әстерханда һәйкәл куелыргамы, юкмы дигән. Менә бу сораштыруда да әле күпме каршылык Дамир әфәнде. Менә нәрсә белән бәйле ул һәм ни өчен аны ачык сораштыру ясамыйлар? Мин әзрәк социологиядә кайбер нәрсәләр аңлыйм. Сораштырудан соң нәтиҗәсен элан итмәделәр. Димәк, ул шушы эшләрне оештыручыларга бик файдалы булмагандыр дип уйлыйм мин. Аннан соң менә татарның үзенә килгәндә, монда билгеле безнең өчен тискәре күренеш, ул татарның монда бүленә башлавы Астрахан тирәсендә. Ул бит нугайда шул ук татар, Алтын Урда чорыннан калган татарлар. Аны карагачлар аңламыйлар микән әллә улай бирләрне. Монда Астраханның йорт татарлары, ул Астрахан ханлыгының төп халкының калдыгы. Алар күп санлы булганнар. Менә минем мәгълүматларны өйрәнгәнем бар. 16-нчы гасырда Астрахан татарлары ким дигәндә 100 мең кеше булган. Руслар шәһәрен алгач, йорт татарларының саны билгеле 7000 кеше калган. Татар Яманнан киткән Казакстан дәүләтләренә, я үлеп беткән сугыш вакытында. Шуңа күрә монда башта безгә ишке берлектендә торгызырга кирәк. Татар конгрессы бөлкәдә эш алып бара, без анда якын арада барырга да җыенабыз. Хәлләрне карарга кирәк, халык белән сөйләшергә, аннан соң алашып йөрүчеләргә бераз аңлатырга кирәк. Минемчә, бу күп әйберләр килеп чыга наданлыктан. Тарихны белгән кеше бер вакытта да әйтә алмый, монда теге Астрахан татарлары, йорт татарлары шулык нугайлар дип. Чөнки нугай урдасының төп дошманы ул шушы Астрахан татары яшәгән төркемнәр булган үз вакытында. Алар бит Олы Урданы тармай итүче нугайлар, Астрахан ханлыгы шу Олы Урданың калдыгы гына. Шуңа күрә алар капка каршы килеп сугышкан дошманнар шундыкта. Менә халык аңлатса мин аңлар дип уйлыйм. Аннан соң безгә билгеле нык уйларга кирәк менә бу әйбернең символик якларын. Ул әле тиешенчә аңлатылмый. Чөнки Рәсәйдә демократия кимәгән саен, Рәсәй артка китә. Һәм хәзер күрәсез, без инде 16-нчы гасырга кадәр төшеп җиттек шундыкта үсеш ягыннан, интеллектуаль үсеш ягыннан. Ул бик начар әйбер ил өчен. Һәм әгәр дә без шул халәттә калырга җыенабыз икән, ул вакытта безнең илнең перспективасы юк. Монда бит Байбирда барса бер-берсенә бәйләнгән кызганча каршы. Менә килеп чыкты бит хәзергә государствообразующий народ дигән төшенчә. Монда руслар күз алдында тоттылар бит. Ул бит әгәр дә татар һәм башкалар бу төшенчәгә сыймыйлар икән, ул вакытта монда кала бердән-бер бийек халык. Һәм билгеле ул бийек халыкка бөтен җирдә һәйкәлләр куярга кирәк булып чыга. Һәм монда бит тагын бер тарихи момент бар. Хәзер кемгә ничек уңайлы тарихны шулай бургалый, Айрат. Ничек уйлыйсың, Явыз усулларына карамастан, ни өчен Явыз Иванны кайберләр әле дөрестән дә Россияны берләштерүче буларак кабул итә? Бу инде чынлап наданлыкка нигезләнгән фикерләр. Һәм монда күпчелек, һәм монда тарихчыларның фикере, профессионалларның фикере булырга тиеш. Һәм мәсәлән, үз вакытында капма каршы фикерләр Алтын Урда буенча булды. Һәм үз вакытында Татарстан тарихчылары һәм Россия тарихчылары бергә җыелып, сөйләшеп, түгәрәк өстәл артында Алтын Урда буенча үзенең карашын булдырды. Монда да төрле һәйкәлләр буенча, менә шундый капма каршы фикерләр буенча тарихчылар, төрле республика тарихчылары һәм Россия Федерациясында да Мәскәүдә утыручы тарихчылар бергәләп утырышып, ниндер уртак фикергә килергә тиешләрдер. Бу нормаль күренештәге тарихи хәтерләрнең капма каршы булуы, бәхәсләр булуы, әмма уртак фикер һәрвакыт табып була. Һәм ул яктан Татарстанга үзенең тарихи хәтер концепциясын булдырырга кирәк. Нинди һәйкәлләр безгә кирәк? Кайсы төбәкләрдә бу бит Астарханга гына кагыла торган нәрсә түгел, Себердә анда Ермакка куйдылар. Анда Тамга куелды, мәсәлән, Себер ханлыгының, Себер халкының кырылып үтерүлүенә Тамга куелган. Без монда имеш менә татарны кырдык дигән Тамга куелган. Менә мондый нәрсәләргә каршы без үзебезнең профессионалларның, тарихчыларның фикерен булдырып, Мәскәүдә утырышлар оештырырга тиешбездер. Һәм уртак фикергә Россия киңлегендә килергә тиешбез. Иң гаҗәпләндергәне шул. Хәзер ачык итеп әйтелә, хак тарихны, Россия тарихын күтәрергә кирәк, өйрәнергә кирәк һәм тергезергә кирәк дип әйтелә. Хәтта конституциягә дә кертәләр моны, башка җирдә дә әйтелә, көн саен әйтелә.
Шуңа ияреп менә Татарстан тарихчыларда тик ятмады бит инде. Соңгы 20-30 елда күп кенә ачышлар эшләнде һәм килеп чыкты. Хәзер инде татар-монгол иге дигән сүзләрне кулланмау дөрес икәнен әйтелде инде. Ләкин менә бу шын тарихны күтәргәндә безнең карашны Алтын Урда, татар, рус булмаган милләтләрнең язмышы күрсәтеләме ул? Biz йоклап утырсак, әлбәттә күрсәтелмәячәк тә. Менә бу Әстерхан турында. Әстерханның әле 450 еллыгы билгеләп үтелә, указ буенча зур бәйрәм итеп. Явыз Иван инде шәһәрне алгансың, ул алынган булгачтын. Ул Хаҗи Тархан шуның кырыенда гына шул шәһәр булган, дәүләт булган, ханлык булган. Шушыны инкар итү, менә сезнең белән очрашкан кичкенә төркем, алар инде колакларын томалап, күзләрен йомып, шушыны талкып утыралар. Бу инде әлбәттә халык түгел, сәяси төркем. Сәяси эшләрдә, иҗтимагый эшләрдә бөтен халыкны да катнаштырып тормыйлар. Бер 5-10% кеше нәрсә әйтә, хәтта оештырган 2% шуның артыннан бара ул калганы сарык дип әйтәләр. Төркемдә шунсы да бик күңелсез безнең өчен, әйме? Анда Астрахань төркем. Әлбәттә, анда Астраханьны мөфти утырадыр. Шул мөфти, әйтик, менә гаҗәп бит инде. Парадокс. Мәскәүнең патриархы Явыз Иванга шын объектив бәя бирәме? Ә менә шул мөфти, ярар, ничәгә әйтерсез, без каршы килмәбез. Менә ничә галимнәр әйтәләр, шулай бер каршы сүз әйтмәде. Мин телсез калдым. Җәмгыятьтә менә нинди хәлдә? Сәясәт һәм тарих бу очракта милли аңгада йогынты ясый булып чыгамы монда. Һәм Дамир әфәнде, менә бу хәлләр, бу вакыйгалар Явыз Иванның яңадан инде 5 гасырдан соң яулап алу формалаштыра дип әйтеп буламы монда? Моның нигезе билгеле бик куркыныч әйберләр шунлыкта. Менә сез әйткән андагы мөфтинең яклап чыгуы ул шулай яңа әйбер түгел. Мәсәлән, Россиядә карагырукчылык хәрәкәте оешкач 1905 еллар тирәләрендә анда татарлар да катнашкан кызганча каршы. Бүген дә андай бер мөмкин. Чөнки мәсьәләләрне тирәнтен аңламаучы шәхесләр бар, яисә Россия мөфтиләренең бик зур күпчелеге дәүләттән акча ала һәм шул акча хисабына яшиләр. Шуңа күрә алар дәүләтне саклаучы шуны эшләргә мәҗбүрләр. Аннан соң менә игътибар итегез, бу бит шушы Астрахань тирәсендә хәрәкәт артында билгеле русларның бизнесменнары Малафеев тора. Аның Царьград дигән сайты да бар. Булар карагырукчы, шовинистик оешмалар барсы да. Шуңа күрә алар үз тирәләрендә шундый шәхесләрне туплыйлар. Оппозиция дип санала әле. Ул оппозиция, чөнки алар радикаль милләтчеләр. Һәм аның тәэсире бар хакимияткә дим. Димәк, без тәэсир итмәгәнгә алар тәэсир итә. Димәк, йогынты ясый алалар. Безнең вәкилләребез тәэсир итмәгәнгә тәэсир итә алалар. Хәлләрен булай куеруы хәзер халык санын исәпкә алу белән бәйле дип саныйсызмы? Әлбәттә, бу шулай җанисәпкә карый торган мәсьәләләр, чөнки менә нидер татар халкы, кардәш халыклар арасында менә шундый низак булдыру, һәйкәлләр ярдәмендә, нидер символлар ярдәмендә бу кайсы бер төркемнәрнең сәясәте башка максат беләндер. Русларның үрчүе, рус халкының демографиясе һәм кәефе бик шәптән түгел. Иң талантлы кешеләр чит илгә таялар. Шуңа күрә менә бу андый ультрапатриотик шундый әйберләрне максат дәртләндерү өчен, берләштерү өчен ул мәҗбүри түгел, мәсәлән, булмасын татарлар дип. Шушы урыслыкны күтәрә, аргументларын зәгыйф булган вакытта тавышны көчәйтеп әйтергә кирәк диләр. Минемчә бу тавышны көчәйтә. Ялгыш микбез, ул бит чынлыкта эшкә фронт барлыкка китерә. Менә без бар диләр алар, без һәм башкалар. Без бер дәүләттә яшәүче бер җәмгыять вәкилләре түгел. Бу рус халкы эчендә дә, җәмгыять эчендә дә мәгълүмат нигезендәге гражданнар ват сугышын башлап җибәрә дип уйлыйм. Информация сугышы заманы ассызлыкларга кирәк. Менә мәсәлән, Уграда менә тору дигән нәрсә бар иде бит. Аны бәйрәм итмәкче иделәр. Угра каршылыгы. Федераль үзәк Татарстанның фикеренә таянып, бу бәйрәмне Россия дәрәҗәсендә бәйрәм димәк, нәтиҗә ясап әйтсәк, Дамир әфәнде, без әйтмәсәк, эшләр харап. Каршылыклы символларны булдырмауда сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы барга тиеш? Монда халыкның фикерен булдырырга кирәк. Җәмәгатьчелекнең фикерен, беренче чиратта монда татарларның фикерен байыту һәм күтәрү һәм безнең сәясәтчеләргә йогынты ясарга кирәк шул өлкәдә. Кызганыч, менә бу мин фикер белән бик килешеп бетмим, чөнки монда төп эш алып барылар. Татар санын бетерү. Менә ул Башкортстанда шундый процесс башланды, һәм инде Астрахань өлкәсендә. Татар санын киметәләр, нугайларның санын үстерәләр,
Һәм инде безнең бу татарларга зур ярдәм кирәк. Чөнки менә мин алар белән сөйләшкәндә, алар миңа туп-туры әйттеләр. Менә без элек татар идек, хәзер инде безне Нугай дип яздыралар. Менә бу бик күңелсез. Почмак сайын һәйкәл булса да, без үзебезнең тарихны өйрәнергә тиеш, үзебезнең милли озаңны сакларга һәм яшьләрне тәрбияләргә тиеш. Ул вакытта без җиңәбез. Әстерханда Явыз Иванга һәйкәл кую мәсьәләсе әле һаман да ачык. Һәйкәлләр халык өчен куела икән, бу очракта халык фикере дә исәпкә алынсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.